Бурандулай, буран танымай. Аузыңа кірем. Ковид yok, социаль дистанция yok, маскалар yok. Шаурма искиткеч тәмләй бер. Шаурма менің субъектив шундай қораш барлыққа келді. Сәлем, бүгінгі шығарылышта бушлай шаурма велосипед ярдәмендә хәйриячелек һәм минем иң яраткан дәүләт эшлеклесе турында сөйләшербез. Хәзер толырак. 23 декабрь көне Фучко урамында яңа инде 1001 шаурмичная ачылышында 300 шаурма һәм iPhone, шуның ише башка техника уйнатканнар. Һәм аңлашыла инде мондый урынга су буе халык җыеласы. Һәм ул халыкка бернинди начар әйбер әйтәсе килми, әмма моңсу кешеләрнең шулай ниндидер ошау өчен җыелып тора алулары, салкында туңып вакытларын үзләрен жәлләмичә. Әмма әлеге чараны оештырган кешеләргә алай да әйтәсе сүз бар. Әлеге лотереяда катнашу өчен бүләк уйнатуда Instagram посты астында үзеңнең дусларыңны билгеләргә һәм аны сторизга куярга кирәк иде. Һәм иң мөһиме, син анда барырга тиешсең. Әлеге ачылышка әгәр дә син анда килмисең икән, синең исемең чыкса да, бүләк сиңа булмый дигән сүз. Инде табигый кешеләрнең iPhone өчен, шаурма өчен анда игелеп киләчәкләре. Инде ковид yok, социаль дистанция yok, маскалар yok, бер нәрсә yok, кешеләр иелешеп басып торалар. Анда шуның кадәр кешене җыю бик кирәк идеме? Аны Instagram аша гына эшләп булмыймы ул әйберне? Әллә инде урам дигәч, ярый, урамда җыелып торсалар да, анда ковид не работает, анда җыелсаң да була дип уйлыйлармы? Кыскасы, бик кат ачуын чыгарды минем бу шаурмичныйны тотучы кешеләр. Әмма шаурма искиткеч тәмле әйбер, аңа каршы бер сүзем дә юк. Шаурма бу елның иң самими, иң шундый мимими депутаты булып минем өчен Дмитрий Рогозин истә калыр мөгаен. Һәм гомумән бу елны Лимонда иң еш-телгә алынган дәүләт эшлекләренең берсе ул иде бугай, һәм без ел дәвамында аның эволюциясын күзәттек. Ул бер эшчәнлектән икенчесенә алынды, үзен төрле өлкәләрдә сынап карады. Башта робот Федор, аннан соң Гагарин тавышы белән лифт, аннары Роскосмос сайтында аның Россия турында патриотик җырлары. Һәм ул шул кадәр жиза, мин анда менә үземне күрәм. Минем бүген рәсем ясыйсы килә. Иртәгә мин укулеледа уйнарга өйрәнәм. Берсе көнне мин шундый шеф-повар итеп күз алдына китерәм үземне. Һәм анда үз кешеңне күрәсең, һәм ниндидер ул искиткеч бер кадерле кешегә әйләнә. Һәм берничә көнлек Ангара ракетасының запуска булды, һәм шул вакытта, шул көнне Дмитрий, ничек мин шул елмаем Рогозин турында сөйләгәндә. Һәм шул көнне ул Рогозин мәхәббәт. Һәм шул көнне ул үзенең Твиттерында "Она летает, черт возьми" дип язып калдырды ул. Һәм бу шул кадәр умиляет, бу шул кадәр сөйкемле. Бу фразаны теләсәң нинди очракта кулланырга була. Татарчасы ничек була икән? Авызыңа керим, оча бит бу. Һаман теләсә кайсы очракта кулланып була. Син анда нәрсәдер пешердең, син аны пешмәс дип уйлаган идең, я бер нәрсә булыр дип. Авызыңа керим кимәгән бит бу анда, мисал өчен. Яки авызыңа керим, минем йокы туйды бүген. Авызыңа керим, бу елны без исән калдык бит дигән шикелле. Кыскасы, бу ел фразасы һәм ел түрәсе Дмитрий Рогозин. One love. Ростов-на-Дону шәһәрендә бер ир пятерочка кибетендә урнашкан уенчыклар тулы автоматның пыяласын ватып үзенең улына зур йомшак аю урлый. Һәм бу видеокамераларга әлегә хәзерге вакытта ул иратны эзлиләр. Башта миңа ничектер бик моңсу булган иде моны караганнан соң, ул ирне һәм ул баланы кызганды. Ир үзенең улын сөендерергә теләгәндер һәм акчасы булмагач урлауны мин акламыйм бернинди очракта да, просто минем субъектив шундый караш барлыкка килде. Кызганды, акчасы булмагандыр, шуңа күрә шулай эшләргә булгандыр дип. Аннары карыйсың ул видеокамерадагы төшерелгән әйберне, әтисенең ул гамәленнән малайның коты очып, кибеттән йөгереп чыга башлаган күргәннән соң, бәлки ул ир үзенең улына түгел, үзенә алырга теләгәндер ул уенчыкны. Шул кадәр ябырылып, кисәк кенә күңел ашкынуын тыя алмыйча шул аюны күргәннән соң шуңа ябышкач. Кыскасы, мин аңлыйм, ул иратны кай вакыт шулай була, ул витриналар яныннан үткәндә менә ябышырсың шикелле. Шуңа күрә ул иратны артык каты җәзаламаслар һәм ул башка алай эшләмәс дип өметләнәбез.
Бірнеше күн элек Курган өлкәсе губернаторы Вадим Шумков еллык нәтиҗәләр буенча пресс-конференция уздырган һәм шул конференция вакытында ул үзенең пенсиягә чыккач нәрсә белән шөгыльләнергә теләгәнен әйткән. Пенсиягә чыккач ул журналист булырга тели икән. Нинди яхшы һәм изге гамәл дип уйлап куярга була инде моны ишеткәннән соң, әмма ни өчен ул журналист булырга теләгәнен белгәч, бераз гына моңсу булып китә, чөнки аның сүзләренчә, журналист булып эшләргә уңайлы, бернинди карарлар кабул итәсе юк, бернинди мәсьәләләрне шишәсе юк, бернинди сүзең өчен җавап бирәсе юк, рәхәтләнеп теләсә нәрсә язып утырасың. Вроде кешегә уже 50 яшь, ярты гасыр яшәгән, инде шундый зур урында утыра, әмма сөйләшергә өйрәнмәгән. Хәзер игътибар, 14 гыйнварга чаклы Казан шәһәрендә хәйрия акциясы кысаларында велосипедлар җыялар. Бу турыда Казан мэриясе хәбәр ителә. Һәр теләгән кеше үзенең ватылган яки файдаланылмый торган велосипедын тапшыру пунктларына илтеп бирә ала. Аны проект активистлары төзәтәчәк, рәтләячәкләр һәм соңыннан катлаулы тормыш хәлендә булган гаиләләрдәге балаларга илтеп тапшырачаклар. Һәм тапшыру ноктасы икәү менә шушы адреслар буенча велосипедларны илтеп бирергә була. Буран дулый, буран танымай, бураны шундай көчле. Синоптиклар хәбәр итүенчә, бу ялларда Татарстанда көчле җил, кар һәм бураннар көтелә. Кар-буран яраткан кеше буларак бу минем өчен сөенечле хәбәр, әлбәттә, әмма шул ук вакытта мин рульдә булган кешеләр өчен моның катлаулы күренеш икәнен аңлыйм. Шуңа күрә зинһар өчен юлларда сакланып йөрегез, ашыкмагыз. Бернинди чара да, бернинди вакыйгага да ашыгырга кирәк түгел, это не стоит того. Үзегезне саклагыз. Шуның белән шул, сезнең белән гүзәл иде, сау булыгыз.